Hayırlı gün muhterem cemaat. Adnan'ın iң матур күнендә, җомга иртәсендә сезнең белән үзебезнең каналда очрашуыма мин бик шатмын. Һәм сезнең белән бүген эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Дөнья матур, дөнья киң. Менә шулай икәнлегенә бүген һәр тарафтан тыюк сырыклаулар, ширләр, афәтләр сагалап торган заманда аеруча ныграк ышанабыз. Адам баласының холык фигыле шундый бит. Барчакта кадерен белмибез, ә юлкаш үкенә, тагын шул вакытларны кайтарасы килә. Бүген дә төрле чикләүләргә карамастан дөнья гизәргә, диңгездә кыйнарга теләүчеләр бармы? Андыйлар күпме? Кемнәр шундый тәвәккәл адымга бара? Аларны чит ят җирләрдә нинди киртәләр көтә? Әлеге һәм башка сорауларга җавап бирү өчен без бүген студиягә Казандагы туристик фирма җитәкчесен чакырдык. Айдар Марсель улы Бакиров 1972 елның 19 майында Казан шәһәрендә туган. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан дәүләт университетының юридик факультетына укырга керә. Аннан соң адвокатлык эшенә керешә. Татарстан адвокатлар палатасы әгъзасы. 2004 елда хатыны Гүзәл белән туристик фирма оештыралар. Гаиләсе белән сәяхәт итәргә ярата. Кызлары Алия белән уллары Әмир мәктәп укучылары. Хайырлы көн. Исәнез. Менә сез бөтен дөнья шундый сугыш чорындагы шикелле хәүф-хәтәр көтеп яшәгәндә сез менә шул чорны ничек кичердегез? Ничек кичерәсез? Бу пандемия килеп җиткәч, әле килеп җитмәгән инде. Теге Кытайда башланды, аннан Европа илләргә тарала башлагач, мин инде белдем, бу безгә дә киләчәк дип, шуның өчен без кибетләргә чыгып, теге күрдек паника, теге Европа илләрендә корзин алалар. Чиратлар без инде алдан берничә ай алдан моңа әзерләнеп, макароннар җыя башладык, крупалар җыя башладык. Мин әйтәм, безгә килеп җитә бу. Чынлап та шул шир безгә дә килеп җитте. Без инде Казаннан киттек авылга, безнең авыл урман ичендә дип әйтеп була инде. Изоляциягә киттегез. Изоляциягә киттек. Үзебез изоляциягә киттек. Хәтта хатын ипи пешерергә өйрәнде үзе сырлар ясарга өйрәнде. Без хәтта натураль тормыш алып бардык. Кибетләргә йөрмәдек. Теге үзебез алган запаслар белән шулай полный изоляциядә яшәдек. Вот. Аннан инде сентябрьдә инде балаларның укулары башланды. Казанга кайттык. Монда инде Казанга кайткач кешеләр белән аралашырга туры килде. Балалар да мәктәпкә бардылар инде. Шул вирус безгә эләкте инде. Аннан котылып, авылда да котылып калып булмый димәкче буласыз, димме? Авылда булды шул. Монда инде. Авылда гына яшәп булмый, Шулай. Менә шундый чорда да Айдар әфәнде чит илләргә бару турында, читкә барып ял итү турында уйлаучылар җитәрлек. Кемнәр алар? Чит илгә баручылар күп. Безнең Төркия ачылды 10 августта. И без инде теге дистанционно эшләдек. Безнең эш өчен компьютер булса, интернет булса, банкта расчетный счет булса, теге дистанционно эшләп була. Шуның өчен бик күп запрослар килә башлады, төрле кешеләрдән, шул ук табиблар. Менә нагрузка зур, ардык, җалга барып кайтасы килә дип. Аннан төрле өлкәләрдәге кешеләр туеп, кемдер әйтә, без чирләп чыктык, безнең антитела бар, шуның өчен безгә куркыныч түгел. Кемдер без ышанмыйбыз, шуның өчен барабыз дип. Төрлечә инде шул чит илләргә чыга башладылар. Теге чит илләр теге выбор зур түгел иде. Шул Төркияне ачтылар инде, Эмиратны ачтылар. Менә хәзер инде Казаннан бүгенге көнне туры рейслар куйдылар Танзанияга. Теге бу Африка ягындагы, анда утрау бар, Занзибар дигән. Шуларны сата башладык. Шулай әкренәп. Теге елларга караганда ул зур актив түгел инде, но кешеләр әкренәп бара инде. Теге өйдә генә утырмыйлар. Тагын нәрсә әйтәсе килә инде, безнең Сочи яклары, Крым яклары, ул безнең үзебезнең Татарстан курортлары, аларда актив, популяр булды.
Менә безгә килеп ирешкән мәгълүматларга караганда, туристлык эшчәнлеге, гомумән, чит илләргә чыгу 10 мәртәбә кимегән дип әйтәләр. Безнең Татарстанда бу нисбәт ничегрәк? Бездә дә шулай инде. Шама белән бездә дә шулай. Шул чама. Шул чамаймы? Менә сез әйткән, сез санаган илләрдә күп булмасалар да, аларда нинди чикләүләр бар? Менә бу пандемиягә каршы кертелгән чикләүләр. Алар кешеләрне куркытмый барасы кешеләр. Чөнки бит әле баргач, нәрсәдә булса үтәргә, ниндидер булса шартларга күнәргә кирәк. Ну, анда демәк, менә шул ук Англия, Великобританияны ачтылар. Кем анда бара, ул 2 атна изоляциядә утырырга тиеш. Анда барганнан соң. Анда барганнан соң, әйе. Шуңа инде ул бик популяр як түгел, кемгә кирәк инде бара инде. Эше белән, әйе. Менә бу күп йөри торган илләрне алсаң инде, Төркияне алсаң, анда, значит, монда чыкканда анкета тутыралар инде. Кайда бара, нинди отельгә, нинди самолетта, нинди урында утыра инде. Теге самолетта янәшә утырган кеше авыру булса инде, теге белеп торыр өчен, нинди кешеләрне отсечь, теге. Вот. Төркиядә инде бөтен шартлар тудырылган иде, бөтен җирдә маскалар. Аннан теге элек бит безнең халык өйрәнгән инде all inclusive. Барысына кергән дигән. Әйе. Хәзер инде кеше шул all inclusive ул бар. Шахты кеше үзе теге килеп кашыгы белән тутырмый бер кастрюльдән, теге пиала Безнең совет ашханәләрендә салып бирәләр. Шул ук әйбер только салып бирәләр теге. Ул мин әйтәм дөрес тә инде. Чөнки кайбер кеше килә, исни, кабып карый, тотып карый. Шул ук анда киләләр, уны алма тора, унысында тотып карый, кайсы җимешак, кайсы каты, ул дөрес түгел иде. Менә бу барса кирелгән дигән шарт үтәлмәү кешеләрне куркытмады. Чөнки безнең халык бит инде үзегез әйтмешли, шул барам да аяк тиеп ял итәм, үзем теләгәнчә ашыйм, үзем теләгәнчә эчәм дип барды бит инде күбесе. Шулай ук булды да инде ул. Ул менә килә, аңа салып бирәләр, ул тагын килә, менә тагын ашыйм дип. Поэтому аның айырмасы күп булмады. Аңа карап кына теге. Аңа карап кына, әйе. Азаймады, күбәймәде битмәкче буласы. Әйе. Менә сез үзебезнең ил арасындагы туризмны кузаттыгыз. Безнең Казанга да бик ишелеп килгән вакытлар бар иде туристларның. Казан урамнарына чыксаң, ят кешене шунда ук танысың, ишелеп йөриләр име. Бүген алар сирәгәйде шикелле. Менә безнең Казан кешеләре Россиянең кайсы төбәкләрен сайлыйлар, бармы андый ниләр сездә? Безнең Россия халкы инде күбесе бара инде шул Сочи, Крым якларына, диңгезгә, шулай белү өчен түгел. Әйе, кеше безнең диңгезгә күнеккән, өйрәнгән, диңгез тарта. Шулай ук менә азакы еллар инде яңа направлениелар күбәя ачыла, теге Алтай якларына кеше тартыла башлады, Байкал якларына, аннан теге Мәскәүгә шул ук баралар, Питерга баралар. Бу безнең Россия буенча инде. Әйе, Россия буенча. Соңгы вакытта менә шу изоляция вакытында дип әйтәбез инде, идәндә торып эшләү мөмкинлеге ачылгач, мәгълүмат чаралары кайбер кешеләрнең диңгез ярына китеп, шуннан эшләү мөмкинлегенә ия була башладылар. Кесәсе мөмкинлек биргән кешеләр инде, әлбәттә. Менә андый кешеләр сезгә мөрәҗәгать иткәннәр булдымы? То есть ялга гына түгел, менә шунда кеше җирмәгәндә барып яшәү мөмкинлеге. Андый запрослар килә, ләкин без теге безнең андый кешеләр обычно китәләр утрауларга, шул ук Мальдивага китә, 1-2 айга, шунда компьютер булса, Сез авылга киткән шикелле. Әйе. Вот шунда эшләп ята ул. Акчасы да килә, эше дә бара. Андый туристлар күбесе өйрәнә, андый запрослар бар, теге еш түгел, но сирәк кенә киләләр.
Бәяләр мәсьәләсендә, менә бит бер ел элек булган бәяләр белән чагыштырганда, туристларның азаюы бәяләрнең төшүенә китердеме яки киресенчә артуына китердеме? Бәяләр буенча нәрсә дип әйтәсе килә, безнең доллар, евро да бик каты үстеләр. Шуның өчен теге чит ил отельләре бит алар өйрәнгән евро белән, доллар белән үз акчасын аларга. Шуның өчен ниндидер моментны карасаң, инде теге бәяләр үскән кебек тә бер яктан карасаң. Икенче яктан бик авыр вакыт бөтен туризм бөтен дөньяда булды. Шуның өчен күп отельләр зур ташламалар ясадылар. Теге арзан булса да туристлар безгә килсен, безне поддержать итсен дип. Шуның өчен теге бәяләр нормальный дип әйтәсе килә. Теге каты артмадылар да, әзәймәделәр дә. Примерно шул ук уровень. Гадәттә мин сезне белүемчә сез үзегезнең клиентларыгызга үзегез барып кайткан төбәкләрдәге үзегез күргән отельләрне, кунакханәләрне тәкъдим итәдегез. Менә бу ел андый мөмкинлегегез булдымы үзегез? Үзебез яңа авырып чыктык. Авылдан кайтып. Антителалар бар. Менә бер секундга без китәбез. Алла берсе балаларның каникуллары башлана. Сез дә ардык димәкче буласыз. Без дә ардык. Төркиягә барып кайтабыз. Төркиядән кайткач инде исәп Занзибар, Танзаниягә барып кайтырга. Менә туристлык фирмасын җитәкләгән кеше буларак түгел, менә үзегез гаилә башлыгы, әти кеше буларак, татар кешесе буларак, менә чит илгә ыргылып торган кешегә барасы иде, менә бер нәрсәгә карамастан, монда бетмәс, монда коронавирусы, әле кемдер үзегез әйтмешә, кемдер ышана, кемдер ышанмый. Шуңа да карамастан мин барасым килә дип гаиләсен тинтерәтеп үсче дип әйтгәндә, үзенең якыннарына шундый хәбәр салучыларга сез нәрсә дип әйтергез? Һәр кешенең үз башы бар. Нәрсә әйтәсем килә. Теге олы яшьтәге кеше булса инде, мин авырмаса, антителалары булмаса, аларга инде мин әйтер идем, ашыкмагыз, менә безнең инде спутник дигән прививка барлыкка килде. Үсеткәч ул кешеләр өченме? Әйе. Хәзер теге вектор прививкасы инде менә чыгарга тиеш дип сөйлиләр инде. Мин уйлыймча инде прививкалар ясагач бу пандемия бетә башлаячак ала берсе. Шунда инде рәхәтләнеп йөрергә булачак. Шуның өчен кем авырган, яшьләр, кем теге сакланып йөри торган кешеләргә, конечно, йөрергә кирәк. Дип әйтәсем килә. Ләкин өлкән яшьтәге әти-әниләрне саклап калыгыз диясем килә. Аннары бит Айдар әфәнде, уяга да бар. Кеше анда баргач авырган чиракта, мин теге коронавирус белән дип әйтмим. Теләсә инде авырту белән авырткан чиракта нинди медицина ярдәме каралган. Чөнки күп кеше әйтә, менә монда әле авырсаң, ярый, үзең белгән шәһәрдә, үзең белгән җирдә ашыгыч ярдәм чакыртырга була, анда хастаханәгә яту хастарын күрергә була. Анда нинди мәсәлән? Шул ук менә хәзер кем туроператорлар җибәрә туристларны, аларның страховка буенча табиблар менә бу бөтен чирләр буенча шул коронавирус кергән даваларга тиеш больницаларында инде. Ул да кергән, ул җирдә кергән. Ул кергән, әйе. Менә шул барып кайткан кешеләрнең аларны яңадан кайткач шундый мәгълүмат та булды. Алар бик озынзак чиратлар торып шул коронавируска тест бирәләр икән һәм аны озак итеп көтәргә туры килә икән дигән мәгълүматны сез ничек комментарийларыгыз, нидә аңлатма бирергез? Ул дөрес, аны кайткан кешене тикшерергә тиешләр. Кайдан кайтса, нинди максат белән чыкса да чит илгә, дөрес. Аэропортта тест бирәләр, кем тели икән, любой больницага барып, коммерческий клиникага барып тест бирәләр. Аэропортта инде шул ашыгыч кеше булса, ашыгыч кеше, бар клиникалар бер көндә ясыйлар. Теге кайта бирә, шул ук икенче көнне инде тест килә, ул аны компьютерга кертә, госуслугага. Шундый требование бар инде. Отрицательный булса инде икенче көнне эшкә чыгачак. Чыгарга мөмкин. Ягъни мәсәлән, икатна теләсә кем кайткач икатна карантинда тору дигән әйбер шарт юк, әйме? Анда юк. Шул авыру табылган чиракта гына икатна иендә торырга тиеш була инде. Авырган чакта, әйе.
Biz әңгәмәбезнең ахырына якынлашып киләбез. Хәзер сезнең белән Марсель Пруст сорауларына күчәбез. Айдар. Сезнең төп сыйфатыгыз? Үземнең төп сыйфаты үземне мактарга өйрәнмәгән инде теге авыр. Кеше әйткәнчә инде ничек дип әйтәм, порядочный диләр инде мин. Намуслы демәкче буласыз, әйме? Әйе. Иратлардагы сез югары бәялый торган сыйфатлар. Ират кичле булырга тиеш, кыю булырга тиеш, үзенең гаиләсе өчен тау булып торырга тиеш инде. Сезнең иң зур җитешсезлегегез, бая мин сездән сораган идем төп сыйфатыгыз дип, җитешсезлегегез? Бу тагында авыррак сорау булды. Минем теге шундый характер бар, кешегә ышанам, бик тиз ышанам. Кайсы илдә яшәргә теләрегез? Бу сорауны сезгә бирә кирәк инде. Кайсы илдә яшәргә теләрегез? Туган илдән дә матур, яхшырак җир юк дип беләм. Ләкин күп илләрдә еш кына кунак булыр идем. Кунак буларыгыз, ләкин монда яшәрегез, әйме? Яраткан чәчәгегез? Миңа ошый менә басуда барасың, безнең басу чәчәкләре шундый матур булып үсәләр. Яраткан ризыгыз? Мин яратам диңгез ризыкларын. Ихлас җаваплары өчен бик зур рәхмәт. Студиягә килү өчен, вакыт табылганыгыз өчен шулай ук бик зур рәхмәт. Тамашачыларга мин булай дип әйтер идем. Безнең халык гомергә чит ят җирләрне яулап алырга гына түгел, барып күрергә, тотып карарга һәм шуны үзендә булдырырга гадәтләнгән. Начар гадәт түгел бит. Исәнлектә күрешик. Hürmetli din kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hazırki vakitlarda biz qaribız mertke kitip cennet, cehennem, ölümne görüşler köbeygen. Hatta türlü video yazmalarında görəbiz, qaya bizning abilerimiz de buna şulay bulğan dip cennetni, cehennemni görsettiler dip. Qayan ol, nişik ol, anarga ışanırga mı, yok mu? Cemaat, in birinciden, hatta biz mertini almasak da, gumumen tişler torunda silik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis şeriflerinde ite tişler tirli buladı. Tışını körəbiz iken, hem ol Rabbimiz Allah'dan, yani Rabbimiz Allah kileşekni kürsete, o hatalarımızını kürsete, o şunu işlerge kirek, bunu işlerge kirek deyip, bizge nasihatlerin, bilip tişlerin körəbiz. İkincisi şeytandan, qaşan biz uyanamız, tışını hatırlamayız, qaşan biz korkap uyanamız, korkanış eybirlerini kürdük, qaşan biz ölümni körəbiz, başka nerselerin, şunlardan Rabbimiz Subhanahu wa Ta'ala bizni saklasın idi. Şuna emine şuşu, ebilerimiz de şunu siləgəş, əlbəttə, inşallah, ol Rabbimiz Allah'dan, yani Rabbimiz Subhanahu wa Ta'ala kiləşəknə tış aşağı görsətə, nişik bular, nişik fəriştələr gelir, nişik cəhənnəmdə qazaplar bular, nişik tilimiz üçün cavab verir şuna görsətələr. Videolardan biz görəbiz, qaşan fəriştələr gelib, sıravlar birə başlağandı, əyyə, mən dinuk, in birinci sırav dinin nindi bular, Rabbin kim dib bular, hem qayan bildin, yani peygamberin kim deb bular, hem şuşu sıravlardan bik köp sıravları şağa cemaat. Eğer de biz bu dünyada hihi haha yerip, hatta la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah sözlerin eyti almayımız iken, ballarımız, anıklarımız eyti almay iken, anda cemaat, ləhiddə, barzaqda, nişik biz onu eytirmiz. Şuna görə özümüzdə, bala anıqlarımızға da şu iman kelimələrini yaşıraq eytik. Hem hər bir bala anı bilib, namazla, urazalı bulub, bu dünyada rəhatin, bəxitin görüb yaşasınlar idi.